Илнең 160 әйдәп баручы компаниясы 2000-нан артык катнашучы. Казанда нефть-газ химиясе форумы ачылды. Ачылыш тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул форум кризиска каршы көрәштә нәтиҗәле корал дип билгеләп үтте. Барлык катнашучылар да үз продукцияләрен тәкъдим иттеләр. Тармакның актуаль проблемалары турында фикер алыштылар. Төп тема импортны алмаштыру проблемасы актуаль булып кала. Гидротехник робот бұралаушының істәмә куллары кебек. Аның ярдәмендә төрле авырлыктагы торбаларны 12 секунд эчендә тиешле урынга беркетеп куярга мөмкин. Башкортстанда ясалган әлеге эшләнмә күргәзмәгә куелган уникаль аппаратлар арасында. Барысы да автомат ярдәмендә программалаштырылган. Барлык двигательләр, җиһазлар үзебездә җиштирелгән. Моңа кадәр без аларны читтән сатып ала идек. Нефть һәм газ сәнәгате кыска вакыт эчендә реформа кичерде. Татарстанда уникаль полимерлардан турбалар ясый башладылар. Безнең продуктлар торак коммуналь хуҗалыгына кирәкле эшләнмәләрнең 90%-ын каплый. Чит ил аналоглары урынына сыйландырылган газны хәтта иң ерак урыннарга да Россиянең йөк машиналары илтә. Автомобильне стационар заправкалардан ерак булу шартларында да кулланырга мөмкин. Ул үзенә ягулык тутыра, объектка килә. Экспозицияләрдә Россиянең, Үзәк Азияның һәм дөньяның башка кайбер илләренең 200-гә якын әйдәп баручы тармак компаниясе. Tat Oil Expo күргәзмәсенең мәйданы узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Ил сәнәгате потенциалы да арта бара, диләр чит ил кунаклары. Нефть-газ сәнәгате өлкәсендә лидер буларак, безнең ил бу тармак турында бөтен дөньяны кайгырта. Төп хезмәттәшләрнең берсе Россия. Без нефть-газ өлкәсендәге багланышларны үстерергә телибез. Нефть химиясе комплексы Татарстан икътисадының нигезе. Узган ел нәтиҗәләре буенча 34 миллион тоннадан артык нефть чыгарылган, 1,5 миллион пластмасса җиштирелгән. Экологик юнәлештә дә исәптә тоту зарур. Технологии, которые обеспечивают расширение сети мониторинга эмиссий загрязняющих веществ, прогнозирование и предупреждение аварий, снижение углеродного следа производства. Решение экологических проблем промышленности – наша общая важнейшая задача. Татарстан углерод калдыкларын бетерүдә күптән эшли. Тик хәзер гомуми ярдәм кирәк. Әлеге проблеманы хәл итү өчен белгечләр җавапны 3 көн дәвамында Казан Экспо мәйданчыкларында эзли. Эшле программада 10 000 квадрат метр мәйданда күргәзмәдә эшли. Монда беренче тапкыр төп тармак предприятиеләрнең аерым мастер-класслары уза. Tat Oil Expo форумы нефть химиясе проблемаларын чишү өчен төп мәйданчык булырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Бәләкбатов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.